Hayırlı күн, hürmetli cemaat. Саламатсыз ба, құрметті қазақ бауырларымыз. Уақытында тігі университетте оқыған шақта бүтән милләт қызлары қызықсынадыр мен сөйлеген білем. Чөнки мен айырым тұрадырым. Алар хаммасы урыс ғаилелерінде тәрбиеленген, телевизорларын тәрбиелеген, инде біліп тұрасыз бит. Аларның ғұрып ғадәтләрін бізде, мәселен, ғаиледе, ауылда, татарларда, бигрәк тә біздің ғаиледе тәрбие айырылып тұрадыр. Шуңа күрә алар қызықсынып тыңлыйдыр. Мен инде ул теге Америка бараларда, мәселен, Үзәк Азиядағы егетләр шундағы үзләрен халыкларын ғұрып ғадәтләрен сөйлейлер. Тегеләр кайсы вакытта бик ни кырын карыйлар, ошап җитмей аларга менталитетлары бундай икән дип. Шуңа күрә безнең татар халкында алай ничектер камилләшкән ул ғұрып ғадәтләр бездә, мәсәлән, ул андый үткен рәвештә булмады инде ул. Мәсәлән, кыз урлау, мәсәлән, тагы нәрсәләр, алар тик бераз гына калдылар. Шуңа күрә бик бүтән милләтләр арасында без торсак та, аларны куркытмыйдыр безнең ғұрып ғадәтләребез, чөнки без ничектер бара-бара камилләште алар арасында торгач. Шул шакта кызыксындырадыр. Менә шул мин сөйлидирим. Ничектер аларга кызык күренәдер ул. Алар тыңлыйдыр. Әле мин вакытында, мәсәлән, кыска гына әйтмәсәм, менә кыска гына сөйләп китсәм, мин беренче укырга университетка барганда мине кабул итмәделәр, чөнки тагы бер ел киномеханика укыгач, бер ел тагы эшләргә кирәк икән. Мин анда бер шулар кыз белән таныштым да, исемен, фамилиясе, хат языштык, ул укып ятты. Мин бер елдан соң килсәм, юк, инде кияүгә чыгып киткән ул. Мин шул ел арасында бер хикая язган идем. Шунда хикаяда менә кышкы бакчамы, зимний сад инде менә. Шулай бераз мәхәббәт хакында. Алар шуны укып, исемен, фамилиясын. Бездә бар андый таныш, ул бит менә монда дип, алар ялгыш аңлаган инде. Үзенә калса ялгыш аңлаганнар. Инде мен таныштырдылар, ул тик исеме генә шул бер икән, фамилиясе икенче. Алар инде менә миңа икенче теге, алар заводчик дип атыйлар, икенче тулай трактаттырдылар. Миңа хатта кич белән әйдә килеп алып китәләр. Кич утырадыр шунда. Анда бер көтү кыз бер бүлмәдә кунадыр. Алар мин шул сорашадыр, миңа сөйлим. Мин хатта алар кызыксынып тыңлыйдыр. Тагы бер хикая мин яза башлаган, шуның башын гына ул теге ничек әйтергә татарча мәхәббәт сизү, ягъни предчувствие любви. Мин вакытында теге Чарльз Диккенста укыган идем. Большие надежды, тагы нәрсә, бер малайны. Ну, артык сөйләсәң, ялыктырадыр сезне. Кыска гына әйтим, соңдан бәлки кызык булса сөйләрмен. Шул мотив буенча мин яздым иде бер нәрсәндә. Анда Эстер дигән бер кыз, аны әбисе элек яшь чагында егетләр рәнҗиткән, шуңа күрә ул кызын, онушкасын инде шул ирләргә нәфрәт булсын дип, шул нәфрәт рухында тәрбияләгән инде. Мин шул теге менә предчувствие любви дип кино булды. Мин ничә ел элек әле шул исемне уйлап чыгардым да, шул менә мәхәббәтне сизү дип. Шунда язган идем. Алар бер-берсен сизеп очраша, әмма монда киресенчә малайны әтисе вакытында теге хатыны ташлап киткәч, буларны балым бәлекәй сабый белән. Шуңа күрә ул
малайын тәрбиелеген. Шул теге нәфрәт рухында хатын кызларга ышанмасын дип. Шуны мин укырга бергән башын. Вокзалда ул егет поезд көтеп тора. Шул поездда соңдан ул очрашак шул кыз белән. А шунда инде бер нәрсә образный средство дип атыйлар урысча. Җил хакында сөйләгән, язган. Ул бездә татарда бар, әти әйтәдер, елыйсы килгән бала ди, бабайы белән, сакалы белән уйный ди. Шуны мин алдым да, мәсәлән, кыстырып җибәрдем. Менә шул җил әллә инде кагазларны нитеп китереп һавада әйләндереп тегеләй әйтә, я тукты, я теге менә шул теге сакал белән уйнаган бала шикелле дип шулай чагыштырып куйган. Булар укыдылар да, ничек кызык язасың икән дип. Шулай мине шатландырдылар. Соңдан инде мин үзебезнең теге милләтебез хакында сөйләп киттем аларга. Алар һич бер нәрсә дә белми икән. Чөнки вакытта татар халкы Бөек Ватан сугышында бик батырлыкны күрсәтсә дә, тагы нәрсә дә нефт тау төрле авыр эшләрдә, мәсәлән, зур заводлар төзүендә дә, хатта Уралмашмы, Химмашмы, Екатеринбургта, бүтән җирдә авыр индустриядә эшләсә дә, шуңа карамастан татар халкы хакында бер нәрсә юнәп язмыйлар, кино төшермиләр. Мин аларга Габдулла Тукай хакында сөйләдем дә, шигырьләр турында сөйләдем. Шул кызыксынып киттеләр дә, инде китеп барабыз урамда, берсе шул миңа әйтә. Менә китапханә киргән анда. Кирдек, урыс телендә алдык. Анда аңламадылар, бер нәрсә ошамады аларга. Чөнки тәрҗемәчеләр алар үзенчә һәркайсы тәрҗемә итә. Әле редакция эшләгән чакта бер урыс малайы әйткән, менде менә тәрҗемә итәсе килә Тукайны шигырь итеп. Тукай түгел, Муса Җәлилнеме? Теге хатыны татар булгач, инде шуңа ничек инде татулыкта яшим, шуңа яшисе килеп, хатынына ошыйсы килеп, канагать итәсе килеп хатынын татар шагыйрьләрне тәрҗемә итскәлгән. Иң беренче шул Муса Җәлилне тәрҗемә итскән, миңа аңлатып бирәлди, чөнки алар һәркайсы үзенчә аңлый ди, үзенчә язалар. Шул урысча әйтә, сколько людей, столько мнения. Монда күпме шагыйрьләр булды, урыс телендә, алар һәммәсе Тукайны үзенчә тәрҗемә итәдер. Шуңа күрә монда да аңламыйлар алар. Аңламыйлар бераз. Машина кеше фикеремне югалтам да торам шунда. Әле чагыштырырга була. Тәрҗемә итәләр бит шагыйрьләр урыс теленә безнең шагыйрьләр, алар шагыйрьләре, безнең шагыйрьләрне, урыс шагыйрьләре безнең татар шигырен тәрҗемә итәләр инде. Шунда мәсәлән, әле бер-ике кызык шундый мазак бар урыс телендә, алар шуның белән чагыштырырга була. Берсе әле операга барасыңмы ди, теге әйтә, мин ди опера, менә фәлән башкара ди. Ничек ди, барасыңмы? Юк, бармыйм ди, ошамый миңа. Син каян беләсең аны операсын ди. Миңа хатыным башкарып бирде, җырлап бирде ди. Менә шуңа күрә ошамады миңа ди. Инде икенче бар, чит илгә барып кайткан хатыны СССР чорында кайтканда иренә сөйли икән. Нәрсә күргән, шунасын стриптиз күрдем ди. Бу нәрсә ди стриптиз ди. Стриптиз ул ди, такая гадость дип әйтә инде урысча. Нәрсә аңлат әле. Хатыны өчен ничек ди? Алла да хатыны музыка куя да. Инде икәү дә дистәләр ел буена яшәгән, ямсызланган, хатыны бигрәк тә. Шул музыка куя да хатыны.
Хатыны музыка қояды, акырын-акырын шешіне башлай. Бұл ири қарайды, действительно гадости. Тігіні шәрі көргеш. Шол мәселен. Міне шол біздің шығырларыны нәрсәділер переталмачит ди. Боштан-бошқа айтмайлар бит. Міне тігі нәрсәді Покровский воротымы комедия, хатта шунда да я переталмачил ди. Тәржиме айттым дейбі тері. Алар шол тігі Алла ол тігі орысша айтмышлы уничижительный тонны переталмачит деп тұтыналар аларында. Алар бірді айтмай бит, мәселен, шет елдегі Ауропада, Америкадағы язушыларны, бұйық язушылар, бұйық шағирлерінің шығырын тәржиме айтканны переталмачил деп yazмайлар. Перевел деп айтайық, мұнда переталмачил деп. Бәлки шулай дұрыстыр менен нешік алар біздің татарның танылған ұлларын қызмет жемішін, ижад жемішін өз тілінде нешік алар тәржиме айтып салалар. Шул сифатына қарап әйтірге бола переталмачил деп тәржиме айтты деп болмаяны қайсы уақытта. Жамағат ол неге сөйлем мен аны? Міне шундай бик ұзын болды кіріш сөз. Чүнки ол біздің татар халқыбызның ғадатлары ғасырлар бойынша түгел әлі. Міне революция қадар дистелер елында сақланып келген. Алар халқыбыз Рәсей империясын түрлі түбәгінде яшаса да, шуны қарамастан алар көбісі бір шығанақтан икәнін рухи шығанақтан келгенін көрініп тұра. Инде СССР шырында, инде біздің бит міне Сталин ол грузин болып, анда мәселен грузин халқының көрдіңізме графикасы не? Азбук нешік енді нәрсе? Алфавит мі нәрсе ме? Алар бит енді ырғақ міне мұндай тағы нәрсе, андай тігі түрлі қарап тұрасы енді елік грузинша саталар е. Шында көріп тұрасы енделік. Алар аңлап та болмаянды хатта. Шында қарамастан Сталин шақлап қалды. Біздің мәселен татар халқын, түркит халықларының тілін алды да өзгертіп екі тапқыр. Бірінші енді ол 29 жылына Сталин іші болмады. Енді аны мен аңладым. Ол біздің әлі нелер интеллигенция, зиялылар, татар зиялылары идеясы бойынша шол латын графикасына көшкенler. Біздің әни мәрхум шында оқыған әти, мәселен ол ғарап графикасына оқыған әни, анардан біраз яшырек болғаш латын графикасына леккен. Біз мәселен енді кириллицада оқыдық. Ол латын графикасынан 39 жылыны Сталин тұтқанда көшірген татар халқын һәм бүтін башқа түрк милләтләрін хатталарының міне шунсы қызық. Мәселен аңларға була, ол шул абхазларының тілі айырылып тұра бізден. Әміне мәселен мен болдым Дағыстанда құмықлар білен сөйлештім. Тағы енді әрқайсын еске түсіріп, уақыт жоқ енді сөйлеп тұрға. Ненде анда қарашайлар білен сөйлештім. Шунасын сөйлештім мәселен балқарлар білен. Айтып болмай міне, шундай алар білен айырым алфавит түзірге керек болған деп. Чүнки біздің тілләрібіз бик яқын тілләрібіз. Ашын қарамастан түрлі түрі, мәселен, қазақ тілінде мәселен. Шунасын енді бүтән тілләрді міне мұндай харif кіртіп жіберәлі, бізде мұндай харif, бүтән милләтті екінші харif. Шулай гіл енді біздің милләтлер үстінен эксперимент ясап ятқанлар енді.
Менә шулай. Шуңа күрә алар безнең халкыбызның жинтекләп җыйган теге җәүһәрләре. Кемдер белмидер җәүһәр дигән. Җәүһәр урысча әйтүче драгоценность. Мәсәлән, Мустафа Кемаль Пашаның гимнында Муҗәүһәр дигән. Адың язылачак, Муҗәүһәр таша ди. Исемең язылачак ди. Менә шундый җәүһәр кыйммәтле ташларга язылачак дигән. Муҗәүһәр дигән. Бу җәүһәр имеш. Шул җәүһәрләрне саклап калмаганнар, чөнки шартлар бик шундый булган. Кырыс шартлар. Шуңа күрә халкыбыз инде ничек сакларга? Мәктәп аркылы саклап булмый инде. Мәдрәсәләрне бетергәннәр. Ата-ана алар сизгән. Бездә дә бит сез уйлыйсыз, буштан бушкамы инде әти-әни инде шундый бик каты сорыйлар. Нәрсә менә мин кальки ясыйм кайсы вакытта. Гафу итегез, мин кем татар телен яхшы белә, ачуланмагыз. Чөнки мин урыс арасында үскән, урыс телендә тәрбияләнгән гаиләдә әти-әни курка милләтчелектән теге милләтчелектә гаипләр дип, алар да курка безне тик әкрен тик таләп итеп тордылар. Алар да инде әдәбият хезмәткәрләре булмады инде алар. Аларның билеме дә бераз гына булган инде шунда. Әне әти әйткәне ничәнче сыйныфта укыган, теге урыс телендә укыта башлаганнар. Әнием ди ишетеп алды да, мин мәктәптән кайткач ди шул урысча сөйли башлагач, урыс булып китәсең дип башка җибәрмәде ди. Әни дә мәсәлән кызларга бик инде укырга да бирмәгәннәр, анда җәтим инде ул мулла хәзрәтнең кызы. Шуңа күрә ул вакытта бик ирек булмаган инде, бик күп укырга. Шуңа күрә алар татар телендә алар билемләре алай бик күп булмыйдыр. Әмма шуңа карамастан алар безнең халкыбызның нигезеннән килгән гореф-гадәтләр, мәсәлән, әйтемнәр, бигрәк тә шул әйтемнәргә ништер акцент ясап, әйтемнәрнең нигезендә безне тәрбиялиләр. Менә мин кайсы вакытта анда-санда теге ясыйм бит менә. Шул ул хәзер ничә ел элек мин кулыма килеп ләгәдер шул татар халык әйтемнәре китабы. Анда дистәләр, йөзләр, хатта мин теге интернетка кирип тә күз таралып китә. Урысча әйтмешли инде менә бу калька инде безнең татарда юктыр алай. Ни глаза разбегается дип. Мәсәлән, күп булса берсе, икәве хәтереңдә кала. Ул вакытта ата-ана безгә мәсәлән көн сайын бер мизгелдә килешеп торса, шул әйтем безне тәрбияләү максатында шул кулланалар әйтемне. Күп булды инде. Көлке куа җитә, көлә җитә, артыннан куа җитә, егерләмәгән, сукмаган шакай сиңа штанлык. Шул инде хатта ишетәдер, нәрсә икән аңламыйдыр. Монда Татарстанда алар көлемсерәп кайсы вакытта миннән бу әйттем бит әле. Урыс арасында үскән, казак арасында үскән, казак аз гына инде халык. Алар да ялы бириләр ишеләшергә ништер. Татар күршедә булгач тик алар казак телендә сөйләшәдер, урысча сөйләшмим дип. Шунда мәсәлән телне саклап килгәнбез, Татарстанга киләм, монда мәсәлән социаль ширтәлдә анда инде академик дип үзләрен санап утыралар. Бераз гына хата булса, инде бит була, ипле генә сине төзәтеп куярга. Юк, алар шул ук теге воспаряет соклым дип урысча әйтә. Алар инде үзен акыллы академик дип сизә башлыйлар. Бу Татарстанда университет бетергәнче әле бер юнәп татар халкы арасында тормаган, катнашмаган, итмәгән дип уйламыйлар. Менә бу белми икән татар телен дип үзләрен билемен күрсәтергә тырышалар. Шуңа күрә мин кайсы сүзләрне дөрес бәлки кулланмыймдыр, чөнки аны аңларга тиешсез. Шуңа күрә мин менә искә төшерәм дә кайсы менә спай тумас калтырар дип. Мин аны ишетәм, нәрсә икәнне сорарга ял бирдем әти-әнидән. Инде соңга аңлаттырдылар, спай дигән исемне нәрсә икән дип. Алай да булса ярый.
тик теге нинди рәвештә сиңа аңлаттыралар алар. Үзләрен бигрәк теге югары куеп, сине надан икән дип кабул итеп, ана керсендә укытучы, мәсәлән, югары белем алган сабыйларга гел бәйләнеп торсын, сез наданлар, сез менә мин хәзер сезне өйрәтәм дип, һәр тапкыр мәсәлән белем биргән чакта алдыннан үзен белемен күрсәтсен, аларны ничектер кимсетсен, сез надан, халык тегеләй булай дип, шуның кебек бу да бит, без надан киләсең Татарстанга, әле монда татарлар очрый, телемне белмим, туган телемне белмим дип мактанга татарлар. Аларга ник алар бәйләнмиләр? Ә син инде кайдандыр үсеп килгән кеше, сиңа имеш үзләрен белемен күрсәтеп, шундай югарырак, өстәрәк буласы киләләр. Менә шуны әйтәсе килә. Күп нәрсәне белмим, мәсәлән, иядәш дип, монда килсәм була икән, иядәш нәрсә каян килгән дип әйтемнәр, мәсәлән. Әни мәрхүм әйтәдер, онтып калдым, ул гел алар теге бер вакыттан бер вакытка искә төшереп әйтеп торгач, башка кирип кала икән ул. Хәтердә кала икән. Ул мәсәлән, нәрсә дип әйтәдер? Менә сез инде беләсездер ул әйтемне. Акыллы әйткән, тынычландым, менә мәсәлән, бәхәс бара. Әйе. Акылсыз әйткән җиңдем дип. Мин аны икенче бар инде. Мин аны кызганычка каршы онтып торам. Шуны әйтеп салалар ие. Тагы нәрсә дип. Әйтәдер, өндәми генә җиңмәсәң ди. Менә аларның бер җөмлә, ул җөмлә ата-бабаларыбыздан ниндидер, ничек әйтсә булса, алар рөхсәт булса, рухи кош кебек ушып килгән, алар инде теге урысча әйтсә бесплотный, гәүдәсе юк аларның. Әмма алар шундый байлыкка безгә тапшыралар, шундый байлык белән таныштыралар. Шул менә бер әйтем. Аны мәсәлән тәрҗемә итсәң, аңлатып та булмый кайсы вакытта. Аны инде алар кешеләр, бүтән милләт кешеләре аңламыйлар, син аларга тырышасың, алар кулланган сүзләр белән аңлаттырга, алар дип, алар бездә урыс телендә бар ул нәрсә дип, алар инде ул икенче төрле аңлашыла инде ул, бәребер икенче төрле. Алар шул теге үз сүзләрен белән кабул итсә, бүтән нәрсә уйлар. Дөрес тә менә, алыгыз безнең мәсәлән татар халык әйтемнәрен. Алыгыз да урыс теге телендә аналыкларын чыгарыгыз. Мәгънәсе кайсы вакытта аерылып тора. Ул мәгънәсе дә була. Мәгънәсе хатта аерылмаса, үзенчәлекләрен ишетер бар безнең халкыбызның. Ул безнең халкыбызның нигезендәге килгән шундый ничектер менә көмеш ширми инде, алтын ширми, шундый ширми тиргән бер мәгънәләре балар. Унди шундый гына нишкә, ни фикерле бер ниди мәгънәләр алар. Алар ничектер йомшак рәвештә кешенең аңына сеңеп кала торган шулай. Кешене акылга өйрәтә торган. Инде ул теге кайсы кеше үзен теге башына җитмәсә, аңламый, башына җиткәч, шул теге ата-бабаларның әйтемнәрен искә төшереп ризалаша. Хак сүз икән, хак сүз дип. Безнең әти-әни мәрхүм безгә әйтем белән безне таныштыру алдыннан һәр чакта кириш сүзләре шундый буладыр. Борынгылар белеп әйткән. Борынгылар белеп әйткән дип, хатталар әйтәләр. Шулай дип гел ни. Менә дөрес тә шул килеп чыга. Алар нәрсә ал электән килгән. Безнең әйтегез, менә кемдер ничә ел укып чыга, мәсәлән, татарча әйтимез, татарда докторга укып чыгалар, докторга. Алар белемләре җитми, менә элек мәсәлән авылда кіндік шишәсе дип әйтәләр. Бездә нидә казак халкы арасында кіндік шишәсе дип. Алар бит булган, аларны бер дә әйтми, менә авылда да. Инде ничәнче ел Совет власти килеп урнашкач,
Булган бит ул җәмәгать. Докторлар да имеш, тул инде фельдшерлар нәрсә, ә бездә авылда һаман шул киндек шишәсе, шулай дип сөйли, минем бер мәрхүм апам да сөйлидер. Ул ди шундый нәрсә диде, урысча поверие, мен хәзер аны тәрҗемә итеп торсам, төп фикеремне югалтам инде. Шуңа күрә ачуланмассыз дип ышанам. Ул сөйлидер, имеш-мимешне кайтта. Менә ди киндек шишәсе ләр әйтәләр иде. Мәсәлән, бала дөньяга килә, шул вакытта шул киндек шишәсе чабып килә. Ул ди аны ди бала дөньяга килгән чакта аның ди киләчәге ди, ничек тормышы узачак, ахыргы вакыты мизгеле ничек булачак, шул тәрәзәдә күренә ди. Бу ди ул вакытта бит шәми, чыра ягалар. Шул я ашыгып килә ди, бала ди анда ди гафу итегез, астагфирулла, асылган ди, бер өлкән кеше дип күренә ди анда ди тәрәзәдә ди. Ул ди шул бала дөньяга килгәч соңыдан ди шулай иткән ди. Менә ул вакытта төрле теге нәрсә дип атыйлар инде. Нәрсә дип инде хәзер урысча инде бик оста сөйлиләр аны. Темный, безграмотный дип. Безграмотный дип атыйлар аны хатта. Шулай дип әйтәләр. Тагы нәрсә дип атыйлар әле аны. Шул әйтемнәр хакы ни кайгысы юк әле, машинадан юл беріп тұралар бит. Шуңа күрә тизрәк узырга кирәк юлны. Шул менә. Ул шагыйрьләребезне мәсәлән күрдегезме? СССРның инде алыгыз менә. СССРдан калган, алар бит вакытында Габдулла Тукайны белгәннәрме, юкмы? Анда ничә шәһәрләрдә Габдулла Тукайга һәйкәл куенга беләсезме? Юк. Ә менә төрки халыкларының башкаларында бар ул. Нигә? Чөнки аларга якын. Алар төрки халык нигезендә бер төрле тәрбия халкыбызның, аларның безнең төрки халыкларның нигезендә бер тәрбия, шуңа күрә алар аңлыйлар. Хатта мәсәлән, инде мин урыс әйтә, далек от мысли ди, менә инде Габдулла Тукайның паркы баранда нидә, мәсәлән, Стамбулда анара һәйкәл куйганнар, кардәш каләмләр дигән миңа хатта журналды, дәрги дип әйтәләр инде. Инглизчә магазин, төркчә дәрги дип журнал. Шунда мәсәлән Габдулла Тукай шигырьләрен тәрҗемә иткәннәр. Инде нидә Казакстанда бар. Шул инде Жайык, ягъни Орал шәһәрендә дә бар. Ташкентта бар мәсәлән. Төрле төрки дәүләтләрдә бар Габдулла Тукайның һәйкәлләре. Алар җәмәгать элек бит куймаган. Инде кемдер әйтер ул, мәсәлән, партия каршы булгандыр дип, рөхсәт бирмәгән дип, белмим. Ул вакытта китаплар чыгып торды, хөкүмәт каршы булмады Габдулла Тукайның иҗатына. Хатта тәрҗемә итеп тордылар, китаплары булды. Миндә бар ул мәсәлән, хатта шул Муса Җәлил бар, казак телендә, украин телендә мәсәлән. Әмма һәйкәлләр булмады бит. Соңыдан алар аңлый башладылар. Чөнки тугандаш халыклар, фикерләре якын. Алар үзенең төрки милләте кешесе дип аны кабул итә башладылар. Менә Габдулла Тукайның хәзер 26 апрельдә туган көне киләчәк. Анда аерым сөйләрбез, Алла бирсә. Алар аңлый башладылар, алар. Укый, аларның шул теге шагыйрьләре мәсәлән укый, алар Габдулла Тукайны күбрәк аңлый башлады. Шуңа күрә алар халыкка үзенең теге теле белән тапшырдылар. Халыклар аңлый башлады. Чөнки элек нәрсә яшәп торга, элек мәсәлән урыс телендә тәрҗемә итеп аларга аңлаттырга тырышканнар иде.
Габдулла Тукайны. Хәзер, мәсәлән, алар үз туган телендә укый алалар. Туган тел кешегә якынрак, ул шул үзенчәлекләрен аңлап тора. Безнең электән килгән белән анардан да тормый әле. Сөйләгәнем бер заман Төркиядән килгән бер Ахмет Алтун дигән. Ул менә монда педагогия институтта укып чыкты. Шуннан каян китте аны Молдовада дигәннәр. Мен кызганычка каршында бик тырышып эзләмәдем. Бик ипле егет. Ул әйткән миңа. Абый ди, мин ди Габдулла Тукайны китапханадан алам да татар телендә тәрҗемәсез укыйм ди. Аңлыйм чөнки ди. Менә күрдегезме, революция кадәр иҗат иткән безнең шагыйрьләр, аларның иҗаты аңлашыла. Габдулла Тукай аңлашыла. Элек шул сүзләр, соңгыдан инде бераз СССР ширында тырышканнар ул сүзләрне юк итеп татар халкына таләп иткәннәр. Менә шушы сүзләрне кулланыгыз дип. Алар да имеш, мәсәлән, кайсы телне кем нәрсә инде халыкка иҗат җимешен кем нитеп торган, җиткәреп торган иҗади кешеләр алар. Иҗади кешеләр алар я газетта эшләгән, я журналларда эшләгән, аларны партия вакытта рулевой дип, аларны юл күрсәтеп торган, кайсы сүзләрне кулланырга кирәк дип әйткән. Менә мәсәлән, Адам Страмы дип әйтәләр бит. Адам Страм бу түгел, мин шуны әйтәм, бүтәнне. Менә мәсәлән, мин аптырадым, менә Кыргызстанда югары киңәш дип атыйлар, Верховный Совет. Бездә югары совет дип башта әйткәннәр, киңәш түгел. Ул вакытта яри аңларга була. Шура, бирәк уйласаң, шура. Ну шура инде ул теге бүтән мусулман дәүләтләрендә куллана дип, алар бәлки рөхсәт булмагандыр кулланырга. Инде менә киңәш бит инде, совет була бит кулланырга, юк. Югары дип аны укысаң, ул вакытта газетләр, мәсәлән, Социалист Татарстан газетенә нәрсә языла? Верховный Советы. Татарстан Верховный Советы дип. Менә әкрен-әкрен шулай бүтән телнең сүзләре кирип, безнең телебезне битереп, ничек менә кешегә бара-бара, мәсәлән, иҗади кешегә шигырь язырга шул сүзләрне кулланып. Ул инде кешенең теге әйтә бит урысча, достучаться до сердец, йөрәгенә хәтлек килеп керәм инде, белмим. Чөнки алар безнең халкыбызның сүзләре түгел. Вакытында Габдулла Тукайда инде мәсәлән гарәп сүзләреннән ничек инде арынырга, дип, нәрсә дип котылырга тырышкан инде шигырьләрендә кулланмаган, тагы нәрсә. Инде соңыннан ашырып җибәргәннәр инде. Бигрәк тә күп сүз алар гарәп сүзе мусулман белән бәйләнештә дип, шул гарәп графикасын юкка чыгарып, мәсәлән, сүзләрне аңламасын дип, менә миндә 2 томлык сүзлек бар. Гарәп фарси шул сүзлеге татар телендә кулланган сүзләр, мәсәлән, җәмәгать анда хәзер аларны юкка чыгардылар. Элек, әле революциядан соң китапларда шул Галимҗан Ибрагимов һәм бүтән шуларның Хади Такташ шигырьләрендә кулланган. Хәзер инде кулланмый башладылар соңдан ул сүзләр. Менә шулай безне, мәсәлән, тырышканнар телебездән мәхрүм итәргә, бер пролетар телгә әверелсен дип тырышканнар безне шулай бер телгә карап кызыксынып, нәрсә дип бигрәк инде ат мөгезен күрдегез инде. Җәмәгать шул белән тамамлыйм. Рәхмәт сез шул теге сабырлыгыз өчен. Мен әйтәм, сөйләгәч сөйлим инде, кем кызыксына шул тыңлар, кызыксынмаса тыңламас. Шундан тамамлыйм. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау йөрегез.